İsənmisiz? Yuvanlar kızgısı degan ul qalın gazetlarını күзәтү дигән сүз. Ягъни атнага бер чыга торган қалын саннар, алар 20-24 бетле була. Бу атнада нәрсәләр язалар. Иң башта Шәһри Казан газетасына күз саласы килә, чөнки монда безнең өчен мөһим бер тема бар. Милләт стратегиясе. Татарстан президенты татар халкының үсеш стратегиясын булдырырга кирәк дигәннән соң, хәзер җәмәгатьчелек бик борчылып, кызыксынып бу турыда сөйли яза башлады. Шәһри Казанда халык үсеше өчен барыбыз да җаваплы дигән мәкалә бар. Аны Дилбәр Гарифуллина язып, берничә җәмәгать эшлеклесеннән иң башта ителгән фикерләрне яздырып алган. Нинди булырга тиеш бу стратегия? Әллә бер урында утырган кешеләр генә ишекне ябып, сер итеп кенә язалармы аны? Башкаларның да фикере исәпләнерме? Һәркем стратегияга үз өлешен кертәсе килә, ләкин нинди фикерләр булырга тиеш? Нәрсә булачак? Бу турыда әйтеп тә булмый хәзергә. Ләкин без андый фикерләр шушы матбугат чараларына килә башлагач та сезгә җиткерәбез. Шәһри Казан шәһәр газетасы булсын дип кызыксынабыз, борчылабыз. Чехов базары ябылды бит. Аны сүтәләр икән, 3 катлы сәүдә үзәге төзиләр икән дигән шәһәр күләмендәге бер яңалык инде бу. Бер дә милләт күләмендәге түгелдер. Ләкин барыбер интеллигенция яшәгән Казан үзәгендәге шундый рухиятле, борынгы шундый базар ни өчен ябылган? Аның әкәмәте шунда. Нәрсә булачак? Кем төзи бу яңа базарны дигән сорауга җавапны таба алмаган Шәһри Казан. Хәтта шәһәр хакимиятендә дә моны бу хусуси милек дигәннәр базар урнашкан урын, аның бинасы һәм җире хусуси кешеләр икән, аерым кешеләр, кемнәр алар ул кешеләр сер булып калган. Димәк, газета һәм журналистлар да моны белә алмагач, димәк, тормышта ниндидер процесслар бара. Димәк, ниндидер фикер каршылыклары, бәлки ниндидер идән астындагы бәхәсләшүләр дә барадыр. Барысында җәмәгатьчелеккә барысында бер юл әйтеп тә бетермиләр. Шуңа күрә Чехов базарының ябылуы һәм ниндидер башка объект төзелүе дә татар тормышы өчен истә калырлык бер вакыйгага әйләнде. Инде Ватаным Татарстан газетасын бу юлын 2нче саннан итеп куйдык. Демография көзгесендә ниләр күренә дигән мәкаләдә Рәшит Файзрахманов яза: Россиядә халык саны артамы, кимиме? Кими диләр бит. Ә без Россиядәге татарларның артуын, кимен, кайсы төбәктә күпме калганын, динамикасын беләсе килә һәм саннар, нинди саннарга ышанырга? Ни өчен Ватаным Татарстан газетасын шулай зурлап атап башладым? Чөнки монда хуҗасыз авыл дигән мәкалә бар. Анда авылның исеме дә язылган: Яуширмә. Инде беләсез, Яңа гасыр телеканалында да репортаж булды. Яуширмә авылы Исхакый авылындагы музейның хәле, аяныч хәлләр, авылның бетеп баруы, Исхакыйга негатив мөнәсәбәт, татарлыкның, милилекнең анда бетеп баруы турында репортаж булды. Мәдәни җомга газетасында зур мәкалә булды һәм менә хәзер Ватаным Татарстанда шул турыда язган. Бу мәкаләне, хуҗасыз авыл мәкаләсен укыганда шулкадәр кәеф кырлыгына түгел, йөрәк җилкенә. Ни өчендер инде ничә атна шул турыда сүз барса да, тикшерүләр булса да, Чистай районында классик язучы һәм милләт юлбашчысы Гаяз Исхакыйның авылында аның музеена карата, үзенә карата, димәк, милләткә карата да шундый тискәре мөнәсәбәт бар. Минемчә, теләгән һәр кеше бу матбагаларны укып чыгарга тиеш һәм бу газетларны укыганнан соң, бу мәкаләне укыганнан соң, кем белә, Чистай администрациясенә барып, шундый сүзләр бар бит сезнең турыда дип укып бирергә, бәлки сөйләп бирергә кирәктер. Күрәсең, чиновниклар арасында татар мәсьәләсен һәм татар тарихын, татар классикларын белү бик әйбәт булыр иде. Андый кадрларда исән сау булса, яхшы булыр иде. Һәр газет укытучылар бәйрәме турында кызыклы язма бирде. Татар газеты татар халкы укытучыларны ярата. Безнең газетның 8нче битендә шундый мәкалә бар: Элек мәктәптә эшләү рәхәтрәк иде ди. Аңлыйсызмы укытучыларның хәлен? Ничек алар эшләгәннәр һәм бүген ничек эшлиләр? Зөмәрә Җиһаншина Кукмара районыннан урыс балаларына татар телен өйрәттем ди. Горурланып та әйтә, мавыгып та әйтә.
Фәридә Гатиятуллина 45 фәннән укыпланы яза иден дип яза. Ул Зәй районыннан. Хәтерлим әле, мин әле бүгенгедәй дигән баш исендә тагы берничә шәхеснең укытучылар турында фикерләре бар. Ризат Рамазанов, җырчы Фирдәүс Тямаев, Айгөл Бариева, Әлфия Валиеваларның үзләренең мәктәпләре, укытучылары, дәресләргә мөнәсәбәтләре турында язма бар. Безнең газетта бик кызыклы, елмаер өчен сәбәп бирә торган бер язма бар. Казанда фәрештәләр яңа район төзегән дип әйтелгән анда. Зур җинаять түгел бу, ләкин бер оешма авиатөзелеш районы дигәнне очып төзелеш районы дип атаган һәм яңа районны шулай игълан иткән. Шулай ук бу мәкаләдә парикмахерская сүзен Бөзрәхәнә дип тәрҗемә иткәннәр. Бу елмаер өчен сәбәп. Вакытыяк хәреф хатасы өчен, мәсәлән, мин бик ачыламыйм, аны төзәтеп була, ләкин шулай да наданлык, туган телне белмәү, дәүләт телләрен белмәү чиновникларга гафул ителә торган нәрсә түгел. Кариев театрына яңа директор килде, Гүзәл Сәгыйтова. Яшьләрнең бу яңа бинага урнашкан театрга игътибары зур. Мәдәни җомгада бу турыда бай репортаж бар, анда сезон башлануы турында Кариев театрына итү дигән язма бар. Шунда ук Рәмис Әймәтнең шигырьләр җыентыгы күрсәтелгән, аңа 50 яшь тулган икән. Инде Рузилә Мөхәммәтованың Сөембикә операсы турындагы тәнкыйть һәм бәхәсле мәкаләсе турында әйткәнебез бар. Шушы мәкалә хәзер рус телендә дә тәрҗемә ителеп чыкты. Мәдәни җомгада ул хәтта ташка да басылып чыкты. Ул интернет мәкаләсе Сөембикә ханбикәне кочакларга ярыймы дигән шундый бәхәсле, фикерле мәкалә үзенең урынын мәдәни җомгада тапкан. Шулай ук мәдәни җомгада драматург һәм Язучылар союзы берлегенең рәисе Данил Салиховка 60 яшь тулуга багышлаган зур мәкалә бар. Әйтмичә кала алмыйм. Ташкентта бит безнең сәнгатькәрләр әле яңа гына Камал театры йөреп кайтты. Хәзер Татар конгрессы, Казан бию ансамбле барып Ташкентта, Бухарада, Самаркандта концертлар белән чыгыш ясады. Мәдәният газетында бу турыда рәсемле бай репортаж бар. Ахырда Айбас Сабировның бер теләге турында әйтим әле. Акчарлы газетасында ул яшь кызларның хаталы язуыны ачуны чыгара дигән. Instagram хәбәрләрендә кызлар, матур кызлар хаталы сүзләр язалар икән. Бигрәк тә татар хәрефләрен юньләп язмаулары, компьютерларында һәм телефоннарында татар хәрефләре булмау, кулланмаулары. Ачуын чыгара Айбас Садировның хәрефе урынына йны язалар дигән. Юк ди Айбас Садиров. Булса инде хәрефе булмаса, эксплуатация дигәндәге оборотны әйтсәгез, якынрак булыр дигән шундый бер кызыклы гына тәкъдим кертә Айбас Садиров. Хәзергә шуның белән сау булып торыгыз.